Исәнмесез, хөрмәтле укучылар. Алдагы дәресләрдә без үсемлекләрнең вегетатив органнарын өйрәндек. Исегезгә төшерегез, бу нинди органнар? Әлбәттә, тамыр һәм бәбәк. Ә бәбәкне нинди органнар тәшкил итә? Дөрес, сабак, анда урнашкан яфраклар һәм бөреләр. Бу органнарны ни өчен вегетатив органнар дип атыйлар? Алар нинди әһәмияткә ия? Бик әйбәт. Чыннан да, аларның латин атамасы vegetativus, үсемлеккә нисбәтле дигәннән алынган. Һәм алар барыннан да бигрәк тукландыру хезмәтен үтиләр. Үсемлекләрнең яшәешен тәэмин итәләр. Бүгенге дәрестә без бу органнарның барына да хас булган башка бер функция хакында сөйләшербез. Дәресебезне башлыйбыз. Сезнең күп кенә кыргый үсемлекләрдә, мәсәлән, каен җиләгендә төрле якка таралып киткән мыекчаларны күргәнегез бардыр. Мондый мыекчалар җиргә эләгеп, өстәмә тамырлар җибәрә. Алар үсемлекне тукландыра башлый. Әкизен, нечкә буын аралары кибеп өзелә. Язын никадәр таралгы бәбәк булган булса, шул чаклы яңа үсемлек үсеп чыга. Үсемлекләрнең саны артты, димәк үсемлек үрчеде. Ләкин биредә орлыклар катнашмады. Үсемлекләрнең, шулай итеп, вегетатив органнар ярдәмендә үрчүен вегетатив үрчү дип атыйлар. Табигатьтә очратырга мөмкин булган вегетатив үрчү усулларын карап китик. Болыннарда яки шәһәрдә ак тукранбашны яки шуышма тукранбашны еш күрергә була. Аның бәбәкләре җиргә ятып, шуышкан сыман булып үсә. Буыннарыннан өстәмә тамырлар җибәрә. Картайып, бәбәкләр төбеннән корый башлыйлар, мөстәкыйль үсемлекләр формалаша. Болын чәе, будра, мүк җиләге дә шул рәвешле шуышма бәбәкләрдән үрчи. Нарат җиләге, кара җиләк, инҗе чәчәк, ян-якка таралып киткән тамырчалар ярдәмендә тиз арада зур мәйданнарны биләп ала. Җир өсте шуышма бәбәкләре кебек үк, тамырчаларның да картрак өлешләре корый бара, тармак яңа үсемлек булып формалаша. Тамырчаларның тармаклану, тармакларның бүленүенә җир асты хайваннары, мәсәлән, сукыр тычкан яки коңгызлар, аларның личинкалары да булышлык итә. Без бәрәңге бүлбесенең җир асты бәбәкләре, сталоннарның очларында барлыкка килүе хакында сөйләшкән идек. Бүлбе сталоннан җиңел өзелә һәм яңа үсемлеккә башлангыч бирә. Ләкин моңа кадәр атап үткән ысуллардан аермалы буларак, бүлбеләрнең тамырлары булмый. Аның каравы, бүлбе бөреләреннән җир өсте бәбәкләр үсеп чыга, алар исә өстәмә тамырлар җибәрә. Кыр суганы яки тюльпан суганча ярдәмендә үрчи. Төп суганча ян бөресеннән бала суганчалар үсеп чыгара һәм аерыла. Һәрбер бала суганчадан яңа үсемлек үсә. Суганча бөресеннән бәбәк, төпшәсеннән өстәмә тамырлар үсеп чыга. Вегетатив үрчүнең тагын бер усулы яфрактан үрчү. Бу усул бик сирәк очрый. Мисал итеп, дымлы җирләрдә үсүче болын кардаминын китерергә мөмкин. Җәй көне аның каурый сыман катлаулы яфракларыннан аерым яфраклары коела, аларда бөреләр барлыкка килә. Бу бөреләр җирдә өстәмә тамырлар җибәрә, яңа бәбәк үсеп чыга. Бүлмәгеле бриофилиумда яфраклар ярдәмендә үрчи. Яфрак җәймәсе тирәсендә бөреләр барлыкка килә. Алар ана яфрактан урнашкан вакытта ук кечкенә бәбәкләр һәм тамырлар формалаштыра. Җиргә төшкәннән соң яңа үсемлекләр үсеп китә. Кайбер үсемлекләрнең тамырларында бөреләр ярала. Бу бөреләрдән үскән бәбәкләрне тамыр үргеннәре, мондый үсемлекләрне тамыр үргенле үсемлекләр дип атыйлар. Усак, шия, сирень, кура җиләге, билчән тамыр үргенле үсемлекләр. Вакытлар үзе белән тамыр системасы картая, бүлгәләнә башлый. Тамыр үргеннәре аерым мөстәкыйль үсемлек булып формалаша. Вегетатив үрчү усуллары хуҗалыкта да актив кулланыла. Бу чиракта бакчачылар башлыча табигатьтә күрергә мөмкин булган усулларны куллана. Ләкин үсемлекләрнең аерылганын көтеп тормый, аларны үзе өлешләргә бүлә. Бу усуллар белән бер рәттән бары тик кеше генә куллана торган усуллар да була. Шуларның берсе чыбыкчадан үрчетү. Яран гөлнең 3-4 яфраклы ботагын кисеп алып суга яки дымлы комга утыртсак, төпкө өлешеннән өстәмә тамырлар җибәрә, үсеп китә. Карлыганны да шулай үрчетергә була. Бүлмәгелләре бегония, синполия, сансевьера яфрак чыбыкчалары ярдәмендә. Тузганак, каты билчән, сөтле билчән тамыр чыбыкчалары ярдәмендә үрчи. Соңгы усулны кеше үзе дә теләмичә эшли. Бакча казыган чүп ботагында үзе дә уйламастан көрәк белән бу үсемлекләрнең тамырларын кисәкли. Бу кисәкләрдә булган бөреләрдән яңа бәбәкләр башкалкыта. Балан яки крыжовникны үрентеләрдән үрчетергә мөмкин. Аскы ботакларын җиргә бөгеп ыргаклар белән беркетәләр. Өстенә дымлы туфрак сибәләр. Җиргә күмелгән өлеш тамырчалангач,
Үренте ботакларны айыралар, күчереп утырталар. Җиләк-җимеш агачлары начар тамырлана. Шуңа аларны гадәттә ялгау ысулы белән үрчетәләр. Башта җимеш бирә торган агачтан алынган орлыклардан 1 еллык кыргый агачлар, ялганмалар үстерәләр. Ялгау өчен культуралы сорттан чыбыкча яки кабыгы белән бөреләр кисеп алалар. Алар ялгам дип йөртелә. Аннан ялгам һәм ялганманы төрле ысуллар белән бер-берсенә китереп тыгыз итеп мунчала белән бәйлиләр. Бу вакытта сабакларның камбилары туры килсә, тукымалар җиңелрәк ялганып китә. Сирәк булган, юкка чыгу куркынычы янаган яки затлы үсемлекләрне үрчетү өчен тукыма культурасыннан файдаланалар. Теләсә нинди вегетатив органнан алынган күзәнәкләрне махсус камераларда туклыклы тирәлеккә урнаштыралар һәм үрчетәләр. Бу камераларда температура, дымлылык, яктылык һәм башка шартлар даими саклана. Йогышсызландыру кагыйдәләре дә катгый үтәлә. Шулай ук бу усул бакча канәфере, гербер яки башка үсемлекләрне ел әйләнәсе күпләп үрчетү мөмкинлеге бирә. Шуның белән дәресебезнең теория өлеше тәмам, практик өлештә көтеп калам.